Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qadrli, aziz din qardaşlarım. İzgi jumğa indi kishki yaqinaya, kunlari kishlari muborak bo'lsin. Alloh taolo bizga xayrli turmushlar bersin, xayrli ishlar bersin. Kelgan sinovlardan esen emin arınıp, qutulib, xayrli nasihatlar, darslar, g'ibratlar olib, Alloh rizolığında yasharga, dunyoda da Rabbim baxt saadat bersin, oxiratda da rahmeti ile cennetlerine kırtsın. Jumğa nasihati biz bitinde hazretler öğrengen jumğa jitse hutbe hazırlap, vaaz hazırlap, şu an göre jumğa günü minberge minmesek, jumğa günü azrak vaaz nasihat söylemesek, kimgadir akıl satmasak, rizqimiz rizq tugul, yıqımız yıqı bulmuş, şu an göre indi hakikatte minberge minip sizge söylew mümkünligi bulmasa da online rejimde bulsa da koy bir nasihatler жеткересим kile. Bu hadis İmam Ahmed hadisler jıyıntığında kile. O hadisini men endi bir neçe mertebe belki eriştirgenim bardır. Lakin subhanallah o şunday hadis onu okugan sayın hem bu hadis hakkında galimlerinin hizmetlerine qarab oturgan sayın yana nindidir özüne g'ibratlar, nindidir yana hisler alasın hem şundan da bu hadis dinimizin kamilligin, sürekli peygamberimizin rahim şefkatin hem hikmetin ko'rsatan. Ne kadar ol şundan da nindi güçlü ustaz bulgan, nindi güçlü terbiyeşi, bizim aytkanda pedagog bulgan, kişilerini terbiyeli algan, kişilerini tüzete algan, subhanallah şundan da gacayip bu. İmam Ahmed hadisler jıyıntığında kile Abu Umame radıyallahu anhu sili günlerden bir günü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün sahabeleri bile oturganda onda indi zor sahabeler Quraysh kabilesinden hürmetli kişiler var idi. Şularını aralap bir yigit kile. Bir yaş yigit kile hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge müracaat etip ey Allah'ın elçisi sen mena zina kılırga ruhsat birşi deb ayta. Endi esga tushirgansizdir bu hadisni shulay bit. Subhanallah bu hadisda bir ko'p hikmatlar bor. Mana bir ikki jumğa nasihatin shu hadisga bag'ishlasam kela. Sen menga ruxsat etdi zina qilirga deb. Bizning aytganda благослови меня, menga xayr fatiha bir, menim zina qilasim keladi. Albatta bu so'zni eshitgach ko'z oldina keltirig'iz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qarshida Quraysh kabilesinin hürmetli kişiler otura, abzilar otura, babaylar otura. Elbette alar indi bunu nindidir zor nefret bilen, aşu bilen kabul ettiler. Nişeginde sen peygamber karşına kelip zina kılırga mena hayır fatiha bir deb aytasın, ruhsat bir deb aytasın. Şundan sonra indi bütünüsü tukta, nerse söyleysin sen deb şulay bütünüsünün ağzından rizasızlık, yüzünde rizasızlık görüne, ağızlarından rizasız sözler çığa. Şul vakit Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona yakınarak geldi. Yakınayalım mena de. Yigit yakınaya, anı indi kişiler ötkerip jibereler, Peygamberge karşı kele almay, hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin karşına kelip otura. Alar mena iki kişi hazır ustaz hem yalgış yolga yönelgen, yalgış yolda ruhsat sırap kelgen, yalgış işte bu şakirt, ustazның şakirti otura. Ondan ders alıp. Şundan soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana şunday soraw birasin menden zina kılırga ruhsat soraysın di, sen şuşa gamelni di öz aniňe ruhsat etirdingmi di. Mana hazır sen ko'z olduna ketir, yaratgan gaziz anaňny birden bir anaňny di. Agar da nindidir bir qayandır uramdan kirgen irat senin aniň bilen yatıp yıklasa sen bana riza bulur mu, ko'ngling ruhsat verir mi di. Şundan soň bu yigit vallahi di, Allah bilen ant etip aytam di, canım senin için fida bulsun di, men bana riza tugul di. Men bana riza tugul di. Şundan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qaragız hikmet narsa di. Abid başkalar da anilerinin bu işni qılıp yürülerine riza tugullar di, tilamiler di, anilerine qarata di. Şundan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem davam ete. Yaratgan kızın için Mena sen kızını tudurup üstüresin, ol senin aziz kızın. Elbette bir kimning de kolu da tiymesin senin kızına, ol seniki şulay bitinde kevge çıkmagan iri tugul başka bir kişi
Кызың өчен шушыны рөхсәт итер идеңме ди, теләр идеңме ди. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә. Шуннан бу егет әйтә, юк ди, валлаһи ди, жаным синең өчен фида булсын, мин теләмим моны ди. Шуннан соң хикмәт белән Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, бит башкалар да кызлары өчен моны теләмиләр ди. Шуннан соң Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям дәвам итә, апаң өчен, сеңлең өчен, менә синең яраткан апаң бардыр, синең сеңлең бардыр. Шулай бит, менә әгәр дә урамдан кергән бер ират аның белән ятып йокласа, зина кылса, син моны теләр идеңме, рөхсәт итәрмен? Вайта, валлаһи юк ди. Жаным синең өчен фида булсын, я Расулаллах, мин моны теләмим ди, апам өчен, сеңлем өчен ди. Шуннан соң Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, башка кешеләр дә бит ди, апалары, сеңелләре өчен моны теләмиләр ди. Шуннан соң дәвам итә, тагын ике сорау бирә. Әниеңнең апасы яки сеңлесе өчен теләр идеңме ди? Тегесе әйтә, юк, валлаһи теләмим ди, һәм әтиеңнең ди. Ике яктан да сорый, ләкин теләми ди. Шуннан соң Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям җавап бирә, башкалар да апалары өчен, сеңелләре өчен моны теләмиләр ди. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу егетне уйланырга мәҗбүр итә. Син барып зина кыласы, син барып йоклыйсы хатын, ул синеке түгел. Һәм синең аңа тиергә хакың юк. Ул кемнеңдер әнисе. Син әниең өчен теләмәдең моны. Ул кемнеңдер кызы, сеңлесе, апасы, кемнеңдер хатыны. Олай дип әйтергә була. Син бит үз хат берәүдә бит башка хатыннар белән йоклап бирсә дә үз хатынын беркемгә дә бирәсе килми. Менә шуңа күрә Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям аңа уйланырга мәҗбүр итә һәм шуннан соң кулын бу егетнең күкрәгенә куя. Менә еш кына сөйкле Пәйгамбәрбез кемгәдер биргән нәсихаты, кемгәдер булган дәресе гыйбрәтлерәк, үтемлерәк булсын өчен, яки аның кулыннан тотып сөйли иде, җитәкләп шулай, яки кулын тезләренә куя иде, яки менә монда инде күкрәгенә куйды дип әйтелә. Ягъни булай сүзең бу якын булу, синең остазның шәкерткә якын булуы, никадәр якын булсаң, сүзләр шулай үтә яхшырак. Һәм аңа дуа кыла. Нәрсә ди? Я Аллаһ, аның гынахын гафу итте. Өч нәрсә әйтә. Аның гынахасын гафу итте, аның калбын, күңелен чистартты һәм тәнен зинадан, азгынлыктан саклады. Бу хадис Имам Ахмад риваятында килә. Менә шуннан да бу хадистә субханалла бик күп гыйбрәтләр бар. Бик күп гыйбрәтләр бар. Безгә кирәк булган. Менә уйлап карагыз, бу 7-8 гасыр. Әлбәттә, ул заманнарда зина афаты, ирләрнең теләсә кайсы хатыннар белән йоклап йөрү, хатыннарның теләсә кайда йоклап йөрүләре, бер-берсе белән зина кылып йөрүләре ул заманнарда җәмәгать 100 тапкырга, 1000 тапкырга әзрәк иде. Ул заманнарда намус кешедә күбрәк булды, ият кешедә күбрәк булды. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям яшәгән изге заманнарда ул егет, минемчә, бүгенге яшьләребез, егетләр һәм кызлар күргән фитнәне күрмәгәндер ул, җәмәгать. Юк, күрмәгән. Бүгенге яшьләр азгынлыкны күбрәк күрә. Бүгенге яшьләрдә зина кылу, ничек инде син әле фәлән яшькә җитеп бер хатын белән дә йокламадыңмы? Бер кызның да башына җитмәдеңме? Әле син бер ир белән дә йокламадыңмы? Ягъни бүген ул бит кешенең гыйффәтлелеге, целомудренность, ул ятыш санала. Менә ул заманнарда ул алай булмаган. Шуңа күрә минемчә монда менә бу хадис бүген ул бигрәк актуаль. Чөнки бүген яшьләребезгә азгынлык, зина, бызыклык ул бик каты таралган, бик каты тарала. Менә монда галимнәрбез әйтә, шушы хадистә Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям тәрбиянең 3 нигезен безгә күрсәтте. Ягъни яшьләрне тәрбияләүдә, балаларны тәрбияләүдә, аныкларны тәрбияләүдә, гомумән кемнедер тәрбиялисен килсә, аның 3 нигезе бар диде. Беренчесе рәхим шәфкать. Калбендә рәхим шәфкате булмаган кеше ул бер качанда бер кемне дә үзгәртә дә алмый, бер кемне төзәтә дә алмый, бер кемне тәрбияли дә алмый. Шуңа күрә иң беренче тәрбиячедә булырга тиеш рәхим шәфкать. Ул рәхимле, ул шәфкатьле булырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әгәр дә рәхим шәфкатьле булмаса, ул гарәпләрне тәрбияли алмас иде. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фабима рахматин миналлаһи линта лахум ди. Аллаһы Тәгаләнең сиңа биргән рәхмәте белән син аларга карата йомшак булдың ди. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям килеп, "Әй сез фәләннәр, әй сез гарәпләр, килегез җәннәт юлына, килмәсәгез бетәсез, янасыз, газап сезгә" дип кычкырмады. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям
һәрвакыт ул кешегә матур итеп эндәшә белә. Карагыз, менә монда да хәтта кайбер риваятчылар әйтәләр, кайбер хәтта Курайштан кызган ирләр, аларның кылычлары билдә, хәтта әйтүчләр булды дип әйтәләр инде. Бу риваятта килми ул. Аллаһның илчесе, әйтсәң, хәзер мин аның башын кисәм дип. Ягъни кызу кешеләр күп булды. Монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, карагыз, үткәрегез миңа аны диде. Каршыма килеп утырсын диде. Шушы яшь егет. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям рәхим шәфкатьле булды. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Әл-Гимран сурәсе 159. Әгәр дә син аларга йомшак булмасаң ди, ләу кунта фаддан галидал калби, әгәр дә кырыс булсаң, явыз булсаң, лан фадду мин хаули, бөтенесе таралып бетер иде. Шуңа күрә әшәкелек белән кешене җиңеп булмый. Явызлык белән кешене төзәтеп булмый. Рәхим шәфкать кирәк. Кешегә мәрхәмәтле, йомшак була белергә кирәк. Чөнки Аллаһның илчесен үтерәм дип килгән кешеләр Пәйгамбәребезнең әдәбен, аның рәхим шәфкатын күреп, Пәйгамбәребезнең дусты булып киттеләр. Шулай бит. Шуңа күрә иң беренчесе шәфкатьлелек кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бигрәк тә яшьләр мәсьәләсендә, бигрәк тә балалар мәсьәләсендә бик рәхимле иде. Бик шәфкатьле иде һәм чыннан да җәмәгать ул безгә җитеп бетми. Шуңа ике генә мисал китерәсем килә. Бүгенге җомга насихатында менә бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям минбәргә менеп, күз алдына китерәбез инде, минбәргә менеп, Аллаһның илчесе халыкны җыйган, кайдыр мәчеттәме, һәм кешеләргә вагаз сөйли, насихат сөйли. Шулай бер вакыт мәчеткә Хәсән белән Хөсәйн керә. Беләбез инде ул аның оныклары, ул бит инде Пәйгамбәр оныгын теге канатлы фәрештә дип күз алдына китермәгез инде, ул шулай ук, шундый ук балалар алар, каядыр бәлки егылган, аунагандыр, пычрактыр. Булар килеп керәләр, алар кызыл киемнән булалар, һәм аларның киемнәре бераз узын була, һәм алар шушы киемгә абына керәләр. Менә күз алдына китерик, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларына ниндидер җитди темага вагаз сөйли, һәм бер мәлне моның оныклары керә, киемнәрен сүрәп, абына керәләр. Абына керәләр. Шул вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям түзми, ул минбәреннән төшә, һәм икесен дә алып шулай җитәкләп каршысына китереп утырта. Һәм әйтә: "Субханаллаһ, Аллаһ һәм аның илчесе хак әйтә ди, дөрестлектә сезнең малларыгыз һәм балаларыгыз фитнәдер ди. Фитнәдер ди. Ягъни ул сезнең өчен алдану, искушение ди. Аллаһ һәм аның илчесе дөрес әйтә ди. Бу ике кешенең ди киемнәренә абынып керүләрен күреп түз алмадым ди. Сөйләгән сүземне өзеп, аларны кулыма алдым ди." Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям түзмәде. Шулар абына кереп, чөнки аларны бик ярата иде. Бу хадис Имам Ахмад, Ан-Насаи һәм Тирмизи риваятләрендә килә. Һәм җәмәгать икенче хадис шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның менә күрсәтә, ничек ул рәхимле булды балаларга карата. Имам Ан-Насаи һәм Хаким хадислар җыентыгында килә. Бер вакыт илә булдымы ди, сахабалар әйтәләр. Икенде булдымы ди, мөһим түгел. Көндезге намазда кайсындадыр Аллаһның илчесе имам булып чыкты ди. Һәм ул кулына ди оныгын алган иде ди. Хәсән Хөсәйн булдымы ди, кайсыдыр инде, мөһим түгел. Ул аны күтәргән иде ди. Каршыбызга имам булып чыкты ди, һәм уң аягы янына ул идәнгә җиргә куйды ди оныгын ди. Оныгын куйды ди. Һәм Аллаһу акбар дип намазга керде ди, намазын башлады ди. Һәм килеп җитте сәҗдәгә ди. Бөтен сахабалар артта бит инде намаз укыйлар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям чыгып китте сәҗдәгә. Һәм сәҗдәдән тормый ди. Хәтта шушы хадисне риваят итүче әйтә, мин ди арттан карадым ди, башымны күтәреп ди. Нәрсә булды микән? Әллә Пәйгамбәребез берәр аңын югалтмады микән, берәр начарлык булмады микән? Мин ди шулай башымны күтәреп карадым ди, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сәҗдәсен кыла иде ди. Һәм аның кырында басып торган оныгы ди, атка атланган кебек, аның өстенә менеп атланган иде ди. Чөнки сәҗдә кылганда кеше бит инде ята, ат кебек, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям өстенә менеп атланган оныгы. Шуннан соң мин инде бер нәрсә дә булмаган икән дип төштем ди. Һәм күпмедер вакыттан соң ул сәҗдәсен битерде ди, намазларны укып битердек ди. Намаздан соң сахабалар инде бераз тавышланыша, ягъни сораша башлыйлар. Шуннан соң әйтәләр: "Я Расулаллаһ ди, намазда укыганда сәҗдәңне суздың ди. Бик суздың ди. Без инде нәрсә булды микән, бер нәрсә булды микән, әллә вахи иңә микән, сиңа Аллаһтан килә микән дип, ниндидер мөһим әйбер булгандыр, шуңа күрә сәҗдәңне сузгансыңдыр дип уйладык ди." Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтә: "Юк, тегесе дә булмады, бусы да булмады. Ягъни миңа начарлык та булмады ди, һәм вахи да иңмәде ди. Нәрсә булды соң? Нигә намазда сәҗдә сузылды?"
Менә ди балам өстемә менеп атланган иде ди, атта утырган кебек, мин инде уйнап бетерсен дип көттем ди, аны ашыктырасым килмәде ди. Аны ашыктырасым килмәде ди. Менә шуңа күрә сөекле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул инде мәрхәмәтле булды һәм бик күп кешеләрнең йөрәген кылыч белән түгел, җәмәгать, сөңге белән түгел, корал белән түгел, катылык белән түгел, рәхим шәфкать белән ул яулады. Раббим Аллаһ безгә дә инде рәхим шәфкать бирсә иде һәм Аллаһ Тәгалә инде яшьләргә карата, шушы киләсе буынга карата рәхимле, шәфкатьле булып, алар өчен изгелек теләргә Раббим иншаллаһ насыйп итсә иде. Һәрберегезгә дә Раббим исәнлек, саулык бирсен, хәйрле гамәлләрдә булып, хәйрле гыйлемнәр алып яшәргә насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.